Исәмісіз тұрудан тұр эфирді Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Татарстанда су басуларының екінші толқыны башланды. Пока шығармайлар әлі. Қашан шығарылар осын білгісіз. Зор соның елінде Балық Бістәсі районы ауылары. Андағы хәл тұрында Ләйсән Сабирова. Бүдәлмәген штрафлар үшін бәхет қаты ішқа да кедергә мүмкін. Дұрыс түгелді бөлім. Тутпырысовларының әлі кешілері нешек бейелергә бұқақта Нияз Рахман. Қозаның өзімізде ясалған ма, әлі шет елде ме? Остаются непроверенными более 3000 импортных котлов. Түбән Камыда прокуратура Горгаз шәнлігіндә нинди кемшіліклер тапқан бұқақта Гүзәл Әлімова. Ул татарларыны дингә кайтартты. Тагын бер хат уйла. Уйла да җавап бир. Сатасыңмы син? Дурак син, Валерий. Дуганына кыл. Театр белән кино икесе ике дөнья. Журналистлар тәкъдим ителгән мулла фильмын ничек кабул иттеләр? Айзат Шаймарда. Алар үз илләренең кораллы көчләре белән идарә итә, хәлиткеч карарлар кабул итүдә катнаша, континентларда иминлек өчен җавап тота. Бүген Казанга бәйсез дәүләтләр берлеге илләренең кораллы көч штаблары башлыклары җыелды. Зур җыен Валерий Герасимов җитәкчелегендә узды. 8 ил вәкиле Россиянең иң заманча кораллары белән танышты. Сирийдә пилотсыз очкычлар куллануга нәтиҗә ясады. Хәрбиләрнең Казандагы эшчәнлеген Нияз Рахман күзәтте. Бүгін ертен генштаб башлықлары Қазанның жиңу паркына келді мәңгілік отқа шешеклер солдылар. Соғышта халяк болғанларды еске алып, олардың батырлығын хәтерде яңартып. Дұшманға қаршы тұру БДБ илләре хәрбиләрінің ортақ бұрышы өз мақсатыңа ерішу һәм үзің ө кімнің дә болса құрбанына әйләнмәс үшін армияның заман таләпләренә жауап берергә тиеш. Илне сақлар үшін алмашқа нинди яңа құраллар килә. Бұлардың барысында бүгінгі Қазанның таны көше ілшесіндә ұйыстырылған күргәзмәдә қарадылар. Қазанның таны көше ілшесі 40 ел әлі генштаб башлығы Валерий Герасимов өзі тамамлаған. Бүгін мұнда ол қонақларын алып келді. Көргәзмәдә олар елдің 30 қарби ұйышмасында ішленген техника құрал білен танышты. Қой бірлері Татарстан предприятиелерінде де ішленген. Город, который славится своими достижениями. Қазақстан, Беларусия, Өзбекстан, Әрменістан сегіз елдің құралды күштері башлықлары түгерек үстел ортында ортақ мәселелеріні қалите. Шулардың бірісі бірліктің күн екшегінде қарби саяси вазғият. Қолы қора террорда күн қодағында бұл оңайдан пилотсыз ұшқышларыны қолдану мүмкіндігін сөйлештілер. Учитывая сохраняющуюся террористическую опасность, был представлен опыт применения беспилотных летательных. Терроризм қорқынышын істе тұтып, біз Россия хәрбиләренең ничек итеп пилотсыз ұшқышларына қолдану мисалын қарадық. Ұшырашуда қатнашушылар мондай технологияларны жәйілдіру керәклеген хуплый, һәм біз мондай ұшқышларға қаршы тұру мүмкинлекләрен дә қарадық. Хәрби сер булып сакланып торган мәгълүматлар бар, шуңа күрә бүгенге киңәшмәнең бер өлеше журналистлар өчен ябык иде, ә соңрак җитәкчелек ұшырашуга нәтиҗә ясады. Сегодняшнее заседание еще раз подтвердило, что БДБ илләре форматында хезмәттәшлек итү зур мөмкинлекләр бирә һәм күп төрле юнәлешләр буенча эшләү юлларын аша. Бүгенге очрашуның тагын бер нәтиҗәсе катнашучылар куркынычсызлыкны тәэмин итү буенча быел компьютер штаб өйрәнүләре уздырырга килеште. Нияз Рахман, Дмитрий Аринин, Лина Зинатуллина, Марат Зәйдуллин, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Оларның именлеген құтқарушылар қойғырта. Татарстанға синоптиклар хәм МЧС оразлағанша язғы ташының екенші ташқыны келді. Зұр су күшіне Балық Бестәсі районындағы буа қоршы тұралмаған тұрбаларына олып атқан. Оның істеден автомобиль елі да ұзашуңа қәл қотлаулана. Оларада Шушма, Қозансу, Мише, Иж, Нықрат елғаларында су орта. Ташының екенші дұлқыны нелер білен құрқыны Шілесен Сабирова репортажында. Түбән тегірмәнлік әйлтүші елінің енді яртысы ек. Ауылдағылар шыға, келушілер кіре алмай. Әбеге қонаққа келгенім. Су, лайыштан. Пока шығармайлар әлі. Көпір кеше кешкі жедеде жемірлі. Қар тезіру, күні бойы ауған яңғырдан соң бұадағы су кесек орта. 45 жылы кырылмашы дамай. Бәхетке көпір істінде кіші болмай. Буквально на 18 часов. 19 апрель күні 2 квадратметр жемірілген еді қазір. Көресіз енді нешек ішілген. Көпір тағында жемірлерге мүмкін, әмі кесетуге иқтибар итмеше, ең құйылар онан ері итіра. Елны 2010-да ремонтлаған болалар, ә 2013-те су жіберу бігін алмаштыралар. Біріншіл фаразлар бойынша, үш су көплігінде түгіл, ә жауапсызлықта да. Мы до конца будем разбираться, но один из фактов, да, там была сетка, она была забита рыбой.
что не позволило в должном уровне спустить воду. Буанын китуи югары хам түбен тегірмәлік олларын айра. Мұнда ешевшілерге куркыныш кенамы. Ол мәктәбіде олдан білген кебек бір айлық запас туплап куя. Бір қаяда шығырға балларына олимпиадаларға барасылары юқ. Шуңа көре бізде барсыда тәртіп. Продукциеге келгенде енді бізде бір айлық запас бар. Бирде хазыр Казаннан килген билгичләр эшли суны җибәрәләр, күперне ике тәүлектә тизекләндерергә ышандыралар. Уларда сазлыктан йөри торган махсус техника икенче ярга чыгарга ярдәм итәчәк. Расслабляться нельзя. Җиңел суларга иртә әле узган елларда ташу тиз генә узды да, быел үз җае белән ашыкмыйча бара башта кырлардан су килә, аннары урманнардан төшә башлый. Әзер булып торырга кирәк. Оператив хезмәтләр кизү тора. Арча районының Кәче авылында юл су астында, Буа районында Кият һәм Ширки Килдурастагы күперләр өстендә су кими башлаган. Республика Дага барлык елгаларда бездан ашылган Шушма, Казансу, Мише, Иш, Нократ елгаларында әле дә су арта. Балык бистәсе районыннан Ләйсән Сабирова, Альбина Миннебаева, Марат Сидгараев, Яңғасыр каналы. Яз әмә қышқы салқыны да болашақ. Ял күннәрендә Россиянең үзәк өлешендә буран көтелә. Илнең гидрометеорология үзәге шулай дип кисәтә. 21 һәм 22 апрельдә җилнең тизлеге секундына 15-22 метрга кадәр артачак. Синоптиклар Коркутлама 15 сантиметрга кадәр җитәргә мөмкин дип фаразлый. Якшәмбе бөтенләй температураны минус 2 градуска кадәр төшүе ихтимал. Көндез 2-дән 8 градуска кадәр җылы булуы көтелә. Бурычыңны түләмәсәң, хезмәт хакыңнан кылак кагарга була. Суд приставлары юхиди штрафларын эш урыннарыннан таләп итә. Ләкин мондый бәхет хатының килүе хакында хезмәттәшләренең дә хәбәрдар булуы күпләрне шатландырмый. Кемдер моны закон бозу дип саный, ә приставлар барсы да тиешле таләпләр буенча ди. Ләкин суд приставлары юхиди һәм закон бозучылар арасында мондый аңлашылмаучанлык була торган күренеш. Хаклык кем ягында? Мәсәләне Нияз Рахман ачыкларга тырышты. Когда мне позвонили с нашей бухгалтерии, сказали, вы почему не оплачиваете штрафы? Шикли штраф хокындағы бәхет хоты Яңағасыр каналына бухгалтериясына келген деп іздешлевші қызметкер хонымны бухгал тамам аптырашта қолдыра. Ну, возмутило меня в этой ситуации то, что... Гадетте юхиди штрафлары үйге килә, хәтта приставлар эш қозғатқан вақыттары аның хақында олдан кисәту була, ә юлламаны үйге жибәрәләр. Бу юлы аның эшкә килеуі мине шоқ қатырды. Вот так вот, наверное, точно было. Яңағасыр каналы бухгалтериясына мондай юлламалар соңғы вақытта шақтый. Кешеләргә килә бер генә түгел, бер юлы дистәләп ди бүле хезмәткәрләре. Моңа кадәр күзәтелмәгән күренеш аларда да шик тудыра. Без дөреслек эзләп суд приставларына мөрәҗәгать иттек. Из-за технических трудностей. Суд приставлары хезмәтендә техник кыйынлыклар килеп чыгу аркасында юлламалар тулайын бергә җибәрелә. Алар төрлесе төрле вакытта кузгатылган эшләр, ләкин барсы да дөрес, монда ялгышу юк. Әҗәтләрне түләтү өчен төрле ысуллар кулланалар. Таксист Артур Мөсәллимовның вакытында түләнмәгән штрафларын суд приставлары аның банк картасыннан алган. Мондый төр законнар куллануга ул каршы түгел, ләкин күп очракта юхиди хезмәткәрләренә юлланган бәхет каты килеп җитми, ә приставлар эш кузгатады егет. Из четырех штрафов только одно письмо пришло. Минем дүрт штрафның нибары берсенә генә хат килде, ә калган эшесе хакында мин белмәдем. Ә приставлар инде эш кузгаткан. Эш процессы гади, башта гаепле кеше ике атна эчендә штрафны ярты бәягә түли ала, аннары ике ай эчендә дә бу эш башкарылмаса, ул суд приставларына юллана, ә алар законнар кулланып, бурычлы кешегә әҗәтен түләттерә. Хезмәт хакын тотып калу очрагын халык төрлечә кабул итә. Дөрес түгел дип уйлыйм. Белергә кирәк бит. Тикшерергә кирәк. Интернетка кіріп сайттан. Өз уақытында төлеп қалырға керек деп ойлаймын. Бар-бар ол нарушение закон бұзу енді. Законны бұзу ол бар-бар деп саған шылай деп ойлаймын. Білмеймін де мен ол штрафтарынан шақ қатам, ол ГАИ штрафларынан. Борышшылардың әжетлерін қайтарту үшін яңа законнар дайыми рәуішта кіртіліп тұра. Қазір шулардың бірсін юстиция министрлігі әзірлей. Оның негізінде бәхет хаттары қазір турдан туры іш орындарына келерге мүмкін. Нияз Рахман, Александр Лабанов, Данил Филатов, Яңағасыр каналы. Түбән Кама прокуратурасы Горгаз эшчәнлегендә хилафлыклар тапкан, хәзер алар оешмага кисәтү күрсәтмә әзерли. Халык белдерүенчә, Горгаз читил казаннарын урнаштыручыларга хезмәт күрсәтми һәм инструктаж үткәрмәй икән. Бу чыннан да шулаймы һәм моны предприятиедә ничек аңлаталар? Бу хакта хәбәрчеләребез репортажы. Белгечләр ел сайын фатирларга кереп, газ җиһазларын тикшерә. Бу иминлек нормалары буенча шулай. Хезмәткәрләр газ чыгып ятмыймы, шартлау була күрмәсен дип төзеклекне карый. Баксаң, бары тик Россиядә җитештерелгән казаннарны гына тикшерәләр икән. Чит илнеке ихтиварсыз кала. В нашем городе остается... Біздің шахарда хазір 3000-нан артық қазан текшірілмеген, бұл иминлікке йығынты ясай. Әтүбен қамы ғаз жетекшілігінің бұл мәселеге қарата өз фикірі. Олар шет ел қазанларын фатир хужасы абонент келешуі тізген ұйышма текшіріге тиеш деп санай. Я так думаю, что все-таки их немножко ввели в заблуждение. Мұнда аңлашылмау шаңлыққына келіп шыққан. Біз бір әубілен де техник қызмет көрсәтті келешуін тізуден баш тартмайбыз. Келешу болмаса, газда жіберілмей бет. Әгер біз оларға башқа ұйышмалар білен келешу тізірге рәқсәт бермесек, закон бұзарайдек. Мұның үшін бізнің
монополияга каршы күрәш хезмәте җәзага тартыла. Әмнәт техник именлеккә кагылышлы инструктаж мәсьәләсенә килгәндә аны үткәрәбез диләр. Берничә ишрак кына булырга мөмкин. Прокурор тикшерүеннән соң эш идарә компаниясе дә кисәтү алган. Алар тырбаларны карап торырга тиеш. Нарушение влияет на то, что возможно образование коррозии. Тикшереп тормагач тырбаларга тутык утыра, тишеләм. Трәкләр урнаштырылмагач тырбалар урыны-урыны белән бүгелә башлаган. Горгаз прокуратурага үз эшчәнлегенә кагылышлы язма җавап әзерләгән. Әмнә идарәче компаниялар кимчелекләрне бетерергә тиеш, юкса аларга штраф салалар. Түбән Кама телевидениесеннән белән Гүзәл Әлимова, Яңа Гасыр каналы. Республика халкына толпаннар һөҗүм итә. Кар әле эреп бетәргә өлгермәде. Бу бүҗәкләрдән зыян күрүчеләр инде бар. Түбән Камада толпан төшләүнең 2 чырагы теркәлгән. Белгечләр хәбәр итүенчә, бүҗәкләрнең активлыгы май уртасына туры килә. Хәзер санитар эшкәртүләр үткәрелә башлаган инде. Сабан туй мәйданнары, ял итү базалары, сауыктыру лагерьләре дезинфекцияләнәчәк. Моның өчен республика бюджетыннан 800 000 сум акча бүлеп бирелгән. Шулай да табиблар табигатьтә йөргәндә суык булырга, саклану чараларын күрергә куша. Толпан төшләсә, кичекмәстән медицина учреждениеләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Үзара мөнәсәбәтләрне ныгытуның яңа алымнарын эзләргә кирәк, һәм моның өчен мөмкинлекләр зур, бигрәк тә икътисад тармагында. Бүген Кремльдә Гарәп Республикасының Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле элчесе Ихат Насыр белән очрашуда Рөстәм Миңнеханов шулай дип белдерде. Сүз үзара багланышларны ныгыту турында бара. Узган ел Татарстан һәм Мисыр арасында товар әйләнеше 23 миллион долларга җиткән. Апрельдә Россия һәм Мисыр һава юллары ачылуын искәртеп, Рөстәм Миңнеханов туризмның төбәк өчен өстенлекле юнәлеш булуын ассызыклады. Очрашуда шулай ук мәгариф тармагындагы хезмәттәшлеккә тукталдылар. Хәзер Казанда Мисырдан 50 студент укый. Ихтибарлы булыгыз, ялган мәгълүмәт тараталар. Бу көннәрдә социаль челтәрләрдә футбол буенча дөнья чемпионаты логотипы төшерелгән киемнәр һәм башка атрибутика бирәләр дигән язулар чыкты. Мондый төр хәбәр Казан гына түгел, тагын Ростов һәм Волгоград шәһәрләрендә биләп ала. Казан аренаның матбугат үзәге бүләкләр таратуның ялган хәбәр булганын хәбәр итә. Шәһәр халкын фейк аккаунтларга ышанмаска чакыра. Әйдә ТНВ-га конкурсының беренче этабы тәмам. ТНВ грантын отып, КФУ-ның журналистика мәктәбендә безнең телеканал хисабына укырга теләүчеләр бу мөмкинлектән файдаланды. Конкурска 41 иҗади эш кабул иттек. Исегезгә төшерәбез, конкурсның шарты бик гади иде. Татар телен камил белгән татар мәктәпләрен тәмамлаучы укучылар якын дустым темасына эссе язып җибәрергә тиеш иде. Конкурсның икенче этабы нидән гыйбарәт, иртәгә адымнар программасында карагыз. Бүген Балташта сельхознап оешмасының яңа филиалы ашылды. Хәзер республиканың төньяк көнчыгыш өлешендә яшәүчеләргә авыл хуҗалыгы запчастен еракка барып эзлисе түгел. Бу оешма бер юлы 17 кешене эш урынлы да итте. Чакрымнарны якын айткан ашылыштан безнең репортаж. Балташта сельхознап оешмасы филиалы ашылышын зарыгып көткәннәр аны 2 ел эчендә сафка бастыралар. Хәзер складта кирәкле теләсә нинди запас частьләр бар. Ассортимент киләчәктә 3 тапкырга арттырылачак. Безнең инженер-механиклар, тәкъмин төшләр, йөрдләр иң якыны безнең Сабай инде, якын булса да инде 160 км вазинала Биктау, Орша, әйнде белән үзебездә булу инде ул сәгате минуты белән запас частьны алып кайтып, техниканы тиз генә ремонтлап, бигрәк тә язгы кырышлар вакытында шушындай эшнең сифатын һәм тизлеген арттыру өчен бик күпкә ярдәм итәчәк. Элек Киров өлкәсе белән Мариэлдә яшәүчеләр запчастькә биек тауга йөрсә, хәзер шакрымнар якыная. Аларны ачык йөзле хезмәткәрләр Балташта каршы алачак. 17 кешегә эш урыны менә шунда Балташ җирлегендә тудырылды. 17600 наименований запчасть менә шунда булачак. И һәр көнне кемгә нәрсә кирәк, алар бөтенсен моннан якыннан гына килеп алачаклар. Киләчәктә сельхознап оешмасы филиаллары Ульяновск, Киров, Мариэлдә дә ачылачак. Балташтан Руслан Сундинов, Әмир Залюшев, Яңа Гасыр каналы. Авыл хатыны ни борчы җавапны бүген мәрхәмәт хатын-кыз депутатлары берлеге Оршага барып эзләде. Күп балалы гаиләләргә җир участокларын вакытында бирү, авылда эшмәкәрлекне җәелдерү, гаилә фермаларына ярдәмне арттыру кебек мәсьәләләр күтәрелде. Хатын-кыз депутатлар Ташкишу авылы урта мәктәбендә балалар ясаган эш коралларын карады, Орша мәдәният йортында мөмкинлеге чикле балалар фестиваленең гала концертында да булдылар. Шулай ук республика клиник сырхауханәсе табиплары халыкка төрле медицина тикшерүләре уздырды. Социаль яклау министрлыгы белгечләре халыкны эш белән тәэмин итү буенча консультацияләр бирде. Пленар җыелыш вакытында депутат хатын-кызлар Россиядә авыл елы игълан итеп, проблемалы мәсьәләләрне федераль үзәк ярдәме белән бергә чишүне тәкъдим итә. Создание рабочих мест. Бүгенге авыл өстәмә эш урыннары булдыруга мохтаҗ. Яшьләр китә, балалар аз туа. Бу бөтен Россиягә кагыла торган системалы проблемалар. Без республикада авыл әниләренә ярдәм кебек программалар булдырып, аларны чишүне башладык инде.
Дөньяның рәхәте матур яшәүдә Равил Тумашев һәр вакыт әнә шул сүзләрне еш кабатлый торган була. Режиссер, педагог, ТАССРның атказанган сәнгать эшлеклесе, Абла Тукай премиясе лауреаты Равил Тумашев каберенә бүген чәчәкләр салдылар. Исән булса аңа 95 яш булган булыр иде. Бар гомере иҗат белән бәйле. Күчмә театр труппасы белән район авылларда халыкны матур сәхнә әсәрләре белән таныштыру, театр сәнгатенә мәхәббәт тәрбияләүдә зур эш алып бара. 60-тан артык әсәр сәхнәләштерә, ничә-ничә буын артистларны халыкка таныта. Хәтта 90 яшьлек юбилей кичәсе якынлашканда да аның сәхнә әсәрләре куярга канатланды. Йөрүен искә ала артистлар. Һәр кемне кешегә бер кайчанда авыр сүз әйтмәве тормыш ваклыклары каршында туктап калган һәрбер кешене кулыннан җитәкләп алып чыгу сакландыра. Музыкальный спектакльләр куйдык. Авыллардан авылларга йөреп, Равил абый бик тә әйбәт режиссер һәм педагог, укытучы. Менә бөтен нәрсәне аңлатып, җибенә җиткерә торган кеше иде. Абдулла Карев театрында күптән көтелгән вакыйга Казан дәүләт яшь тамашачы театрының үз бинасы барлыкка килде. Алар хәзер өй туена әзерләнә. Бәйрәм хөрмәтенә артистлар тамашачылар өчен премьера да әзерли. Элкәге офицерлар йорты төзекләндерүдән соң нинди үзгәрешләр кичергән? Карев театры артистларының кәйфе ничек? Бүген алар шатлыгын журналистлар белән бүлеште. Бәхет өчен күп кирәкми, баш өстендә үз түбәң булса шул җитә. Бу бәхетне ниһаять Габдулла Кариев театр артистлары да тотыды. Гладилов урамындагы бинадан күчкәч, алар 2 ел ярым Әкият Курчак театрында чыгыш ясады. Тантаналы ачылыш 26 апрельгә билгеләнсә дә, артистлар инде биредә бер атна эшли. Яңа бина, яңа чайын үз уңайлыклары белән, үзенең сәхнәсе белән, сәхнәсе үзенеке менә. Ни, буфет та бар, гримеркалар белән, ну әлбәттә инде монда ничек инде эшләмисең инде. Яхшы җиргә. Ие, күптән күп киттек бит инде, 20 елдан артык моңа. Рәхәткә яләнү рәхәт бит ул. Театрлар арасында иң сабыр артистлар дияргә булалар хакында һәм менә теләкләренә ирештеләр. Бу уже безнең сәхнә. Аның ниндидер минуслары да әлегә бәлки бардыр. Әлекеге офицерлар йорты артистларға ижат ету үшін күйләнген, вокал үшін ойрын бүлмә. Декорациялар эшләүчеләрнең үз пышмагы, ә иң мөһиме артистларның якты уңайлы грим бүлмәләре бар. Бинада әле баш караласы эшләр бар, ди директор. Библиотека дом офицеровның калган, аны безгә бирергә җыйналар. Инде документлары әзер, анда безнең цехларыбыз булачак, чөнки безнең әле сварочный цехлар, кайбер цехлар анда безнең монда юк. Кариев театры бино ачылу тантанасын премьера белән каршылый. Алар берничә бүген журналистларга мәхәббәт күгәрченнәре дигән спектакльне күрсәттеләр. Ә 26 апрельдә Куян Эдвардның гаҗәеп сәяхәте премьерасы тәкъдим ителә. Ләйсән Сабирова, Раилә Вәлиуллина, Марат Зәйдуллин, Яңа ғасыр каналы. Киләсе атнадан Казанда Татарстан киносы көннәре башлана. Бүген аңа Мулла фильмын күрсәтеп старт бирделәр. Ул журналистларга тәкъдим ителә. Ә тамашачы бер атна дәвамында нинди фильмнар карый алачак? Тулырак Айзар Шаймарданов. Тагын бер кат уйла. Уйла да җавап бир. Сатасыңмы җирне? Дурак син, Вәли Әхмәтов. Дуагыңны кыл. Считаю до трех. Раз, два. Да стреляй уже. Мулла Әсфәндиярның авылга килеп дин таратуы шунда ук төрле каршылыкларга дучар була. Буш мәчет элеккеге ишкече мулла һәм динсезлек чорыннан соң калган дингә тискәре караш. Әсфәндиярның максаты да халыкны дөрес юлга китерү. Менә моннан бераз гына авырта. Туфан Миңнуллин пьесасына нигезләнеп төшерелгән фильмда төп рольне Этна театры режиссеры Рамил Фазлыев уйный. Ул бу фильмның баш режиссеры да. Театр белән кино икесе ике дөнья. Бөтенләй мин әле дә менә калса тулысынча аңлап бетерә алмадым. Бөтен нечкәлекләрен чөнки анда урысча әйтсәк технически очень сложный этот процесс. Аны минуттан секундына кадәр килергә кирәк. Без бөтенебез бергә җыелдык. Оператор, режиссер, художник-постановщик, художник по костюм. 4 августа безнең команда тупланды. 5 августа уже беренче көн булды. Шуңа күрә бик стрессовый ситуация булды. Миңа продюсер булырак та авыррак булды. Мулла фильмы Этна районында төшерелгән Татарстан актерлары арасында Марат Башаров та аерым эпизодта катнаша. Әсәрне бүген журналистлар һәм кино сөючеләргә тәкъдим иттеләр. Фильм безгә миңа мәсәлән бик нык ышаныч бирде. Дальше яшәргә, нәрсәгәдер ышанырга. Миңа бераз тетрәнү җитмәде. Күңелгә ятканы ул яңа актерлар.
Аларның яңаша уйнауырға тұрышуы, хам киноға яқын, киносанғатына яқын итіп уйнау. Бүгінгі күннерді әлі қызғанышқа қаршы ауылларда бұш мәшетлер бар. Мен әшуші бұш мәшетлі ауылларға алып барып, әр бір ауылға бұ киноны көрсетірге керек. Шынке әлі үстеллер мұлығығына тұл күңіл стафлығы да керек. Мұлла қан башқа өзімізді түшірілген татар фильмларын енді келесі атнада халыққа да тәқдим етешеклер 25-нен 30 апрельге қадар Татарстан киносы күннері өтешек 6 күн дауамында 21 фильм көрерге мүмкін. Барысы да Мир кинотеатрында. Көктау фильмін көптен көрсеткеніміз жоқ. Бі көп тамашашы зинхар тауын бір тапқыр көрсеттігі зәлі бұл фильм деген айткенлері. Мына қазір енді өсішін көруге бола. Яғни мәселен Куктау фильмнары, Ильшатның фильмнары, мәселен, Мұла фильмін. Көп кінә кіші бетінде Татарстанда кино юк, танкетлілер бар ол, болған да, болашақта. Мына шул процесіні көрсетмекші едік біз. Шуңа көре шул фильмнарны. Татарстан киносы күннәре республика белән генә чикләнмәячәк, алга таба татар телендәге фильмнарны Төркия дәүләтләрдә дә күрсәтү фикре бар. Айза Шаймарданов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. 18 ел рәттен йылдызлар қобына бүгін Қазанда Созвездия йылдызлық фестивалінің гала концерты. Қатнашушыларының борысы да бұл әлігі зур шараның миллионыншы қатнашушысы деп санала. Бүгін гран-при иесі де иғлан итләшек, бұл минуттарда пирамида күңілөш өзәгінде қызметтәшіміз Гүлнәс Сайфеддинова шли. Гүлнәс, сонау этапларынан сын фестивалінің түп сәхнесіне кімнәр шықты? Кеш ойгіл, пирамидыға бүгін елдозлық фестивалінің ең сәләтлі елдышықлары жиылған. Бәйрем концерты сәхнәсіне нің ярым сәләтлі бала көтерілерге тиеш. Олар вокал, хореография, конференц номинацияларында ең яқшы шығышларын тәқдим етешек. Сәхнә артында біз қатнашушыларының қой бірлері білен оралашып алырға үлгірдік. Әзір сізге оларның фикірлерін тыңларға тәқдим етеміз. Зағы жерлендік. Бик зағы. Фестиваль поистине очень замечательный и радостный для детей. Я нашла здесь много друзей хороших. Бірін штап құрмейм пирамида да бүгін. Менің шынды хейтлері мемейді бірін штап құр пирамида да шуайды. Мен бүгін жүрмейм жер. Икеу түгел шыл жаным. Бүгінгі сахнаға шығушылар олар енді жеңушілер. Республиканың 10 шәһәрінде өткен зона бәйгелері аша ұздылар. Оларда барлығы 20 мыңнан артық сәләтлі бала өз ұсталығын көрсетті. Олар 5 яштан 25 яшқа шақлы айрым башқарушылар, ижади түркімдер. Финалыны өзі бүгінгі сахнаға шығушыларына Александр Разымбауым сәлемледі. С гордо поднятой головой знаю, что ты умеешь жонглировать, танцевать, петь, плясать, говорить и так далее. Спасибо, с праздником вас, успехов, всего вам доброго. Бэйрем агэс матуру сын. Фестивалінде 18-ші тапқыр ұзағында қатнашушылар миллионға тұлды. Хәм бұйылғы фестивалда қатнашушыларының барсы да миллионыншы қатнашушы санала. Фестиваль Татарстан президенті патронажы астында ұза, хәм бұйылғы фестивалінің гран-при иесінде Рустам Миннеханов илан етешек. Айгүл? Рахмет, Гүлнәс. Созвездия йылдызлық фестивалінің барышы хақында пирамида мәдени күңілөш өзәгінен хәбәршіміз Гүлнәс Сайфеддинова болды. Әлеге шундай яңалықлар иде, кишләрегез матур үтсен, исән мин булабыз. Огромный ассортимент портьерных тканей, постоянное обновление коллекции, портьерный салон «Феерия». 26 апрель. Пирамида. Булгар радиосы концерта. Пожарному подразделению «Казаньоргсинтеза» 55 лет. Три части оперативного реагирования, 213 сотрудников МЧС. Современная техника, оборудование и снаряжение. «Казаньоргсинтез. Химия достижений». Внимание! В аптеках «Фармленд» скидки 25% на популярные лекарства. Так, «Фармленд» дюкцитрин 135 рублей, «Крион» 225 рублей, «Пенталгин» 131 рубль. Запомните, в аптеках «Фармленд» низкие цены. Искать дальше? Себе дороже! Если не «Сан», то в «Марке». В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани 4 5 3 единицы. Добро пожаловать в семью. Телекарта. Смотри, не переплачивай. 26 апрель Куян Эдвардның ғажайып саяхаты. 27 апрель Супер Киел. 28 апрель Махаббат көгершінләрі. 30 апрель Кишер Минянкей. Яңа бинабызға рәхим итегіз.
21 апреля в 10 часов Казанский государственный аграрный университет приглашает на день открытых дверей Института экономики. Ищешь автомобиль? Автоцентр «Марка» отдает японский «Датсун» за так. Узнай подробности по телефону 4-5-3-7. Конкурс «Мини-Мисс Татарстан-2018». Кастинг 22 апреля в торговом центре «Мега». Приглашаем девочек от 5 до 12 лет с творческим номером. Телефон 29-555-49. Возрастное ограничение 0+. Бику популяр жерлар авторы Наиль Шеймарданов бәхетті жадлықтан ебесімленген концертына шақыра. 20 апрель Түбен Кама, Холық жаты юрты. 21 апрель Йоршалы Сарасадыковы концертлар залы. 22 апрель Қозан филармония. Қой уақыт өткеннер шул қадар яқын кебек тұйыла. Әйтерсің лә барысы да кеше генә болған кебек. Қайтарырға иде шул шақларны. Яқыныңны шатландыр. Өткеннер сағындыра концертіне алып кел. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Даниил Майстер моны шуңа ашырыр. Апрель айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Даниил Майстер, Казан, Станиурам 23 йорт. Телефон 267-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк-көнчыгышта бүгелмә бавулы азнакайда кояшлы һәм коры булачак. Температура 5 градусыга. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Октаныш лавугада болытлы, яумышлар булмый, 5 градус. Төньякта Минзеле Эгержемендиревскида аяз учан болытлы һава, 4 градус җылы. Төньяк көнбатышта Орчак, Укмара Балташта яңгыр һәм кар көтелә, температура 4 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош Апрельдә яңгырлы, температура 7 градус җылы. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда сүрән көн булачак, яумышлар көтелми, 6 градус җылы. Алда көннәрдә һава торышы тотрыксыз саклана. Салкын һәм яңгырлы көннәр сәламәтлегегезгә зыян китермәсен. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Башкалабыз Казанда яңгыр яуып үтәчәк. 3 градустан 5 градуска кадәр җылы. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш мәгънәсенең 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 55%. Әлеге сәгатькә менә шулар сезнең һава торышы белән Альбина Шахапова таныштырды. Ялларыгыз яхшы һәм күңелле үтсен. Сау булыгыз.